Гүлназ Баталовадан ачучук рецепті, Алмаз Хасановтан алмаз чук. Тәмлі күрәш тапшыруның алдағы чыгарылышында тәмлі, туклыклы һәм тиз әзерләнә торган рецептлар белән танышырбыз. Яшь җырчылар Гүлназ Баталова һәм Алмаз Хасанов бу эштә ярдәмгә киләчәк. Шимбә көндезге сәгать 11-дә ТМТV каналында тәмле күрәш карыйбыз. Һәрбер хуҗабикәнең үз сире, үз линиясе. Гармонияда бул. Яктылыкка омтыл, палитра белән уйна. Яңалык эзлә, үз линияңне сайла. Традицияләрне сакла. Кукмара, ышанычлы, сыйфатлы, якты, төрле төсле. Вакыт белән сыналган савыт-саба.